Selam. Selam. İlgiz, nime hemen yoklap durasın galiba? Oy, gafo itiget. Selam selam. Nime buldu o niye? Bir nimele bulmanı. Odaklanmay. 11-ci klassты bitem. Мәктәп менән хушлашам. Kim булырга, кайда укырга барырга, нинди һөнәр хайларга. Шунан, nime olay? Мин һәр вакыт йондыз булырга хыялланам. Уйлайым да. Мин болай да сәхнәлә йырлай беләм. Автографтарда таратам. Папараццилардан да касырга өйрәндем. Интервью бирергә лә актардым. Бұл сенің yoндозлык сирің түгел ме? Юк, һин ниме? Бөектәргә ундай сир юкмай. Кем булырга хәл иткәнһең бит инде? Нигә тагы башта катырасың? Атай менән әсәй бит. Кайда укырга инәһең, кем булырга теләйһең дип хәлде бетерә. Бахыркай. Әйтмә лә инде. Менә хәзер уйга баттым. Минең тагын нинди халәтләрем бар һуң? Бәлки табиб булыргалыр. Нигә табиб? Менә кара. Бүтән табибтың халәтләре миндә бар. Ниме инде ул? Һин, шуны ла белмәйһеңме? Иң мөһиме табиптар өчен ул бер кемгә лә аңлашылмаган почерк. Әйе шул. Бұл иң мөһиме. Икенчедән, миңа ак халатны килешәсәк. Гомумән, миңа ак төс килешә тиде. Шуңа гынамы? Юк, әлбиттә. Тагы ла мин көн һайын интернет сериалын карайым. Бугай шул етәлер мәткайнер өчен. Һез нишләп шул тиклем кыскырагыз ул? Миңа операция эшләргә тиешеннәр. Аппендикска. Шәфкать туташ әйтә. Курыкмагыз, борсылмагыз ди. Операция катмагы түгел, барыгы яхшы булачак ди. Шуннан ул бит һезне тынысландырырга тырыша. Борсылмагыз. Ул бит миңа түгел, хирургка шулай ди. Доктор, беләһегезме, мин кешегә бер ничек тә асылып китә алмыйм. Ышанмыйм. Калай кызык, интекләбрәк һөйләгез әле. Юк. Сәлам Өфөнән. Һаумы өләсәй. Һиңә күптән күп, суктан сук сәламдар ебәреп хат яза yeğensərin Diana. Хәлдәрең нисек, өләсәй? Авырымайһыңмы? Диана, нимә эшләп ул? Өләсәймә хат язам. Нишләп шулай яр гына язаһың ул? Аңламайһыңмы ни? Минең өләсәйем дә шулай дип яй гына әйтеп укый. Так, Руслан, хәзер мин һине давалайым. Мен булайга һаулыгыма зарланмайм. Телеңә һалынма. Кем монда табиб? Мин табиб. Йөткер әле. Тагын йөткер. Тагын йөткер. Һин нимә? Юнлап йөткер әле белмәйеңме? Йөткер әйбәттә. Күптән шулай нык итеп йөткерәһеңме? Һау, сәламәт мен дигән була. Так, әйлән әле. Тын алма. Тын ал. Тын алма. Тын алма. Тын алма. Тын алма. Эй, Руслан, һин нимә? Ярдәм итегез. Берәй табиб сакырыгыз әле. Ага, тотылдыңмы? Әйттем мин һине табиб сыкмайтып.
Алып қой шул фонендоскопыңды. Юк менән булышкансы, әйдә тамашачыларыбыз дип бергән кызыклы фотографияларны карайык. Әйдә һәм. Карайык. Бына без кызыклы дип тапкан берничә фотография. Әбиәлил районы Яйкар авылынан Нәзилә исемле әүдем тамашасыбыздан фото. Ул Заһир кустыһын фотога төшерергә ярата. Шуныһы кызык. Икенче фотода өләсә кайда булган? Киемдәрен Заһир киеп алган, ә өләсә юк. Безгә хатта үзенең фотоһүрәтен Башилек та ебәргән. Ул Янсура районы Исәнгол авылында Дил Мөхәммәтовтар гаиләһендә яшәй. Якшәмбе һайын байтус карай. Һәм тагы ла ике мираубай селфи төшереп ебәргән. Вәт замана! Без әйдәр дә замана белән бергә атлайык. Был кызлар мөгаен имтихандан сыккандар да фотога төшкәндәрдер. Баштары шап, шакмак. Дәрестә укучылар гына телефон менән ултыра дип кем әйтә? Бына карагыз. Минеңсә был укытучы. Һәм ул безгә үзенең укучылары менән фото төшеп ебәргән. Был безнең әүдем тамашасыбыз Гөлсем Нурыева. Ул үзенең иң якын дуслары менән байтус карап ултыра. Бына ул маска киеп алган кызлар минең буласак пациентларым ахыры. Кызлар, килегез үземә, давалармын. Малайдар буга сакырма сине. Бында тагы минең пациентлар тамактары шишкән. Күрәңме? Игътибар иткәнең бармы? Хәзер кызлар ошында фото төшерергә ярата. Мәсәлән, һимез сакта я букас, бидәнмәк, бидәнгәс. Менә шундый фото. Кызлар мыйыклы һәм кырынгас. Ә кем еңүсе? Там. Шулай итеп, бүгенге конкурсның еңүчесе Өфө калаһында яшәүче Шәүрә Хасанова. Сәсең бөдрә булмаһа, кайгырма Шәүрә. Харык йөне ярдәмгә килер. Бүләк һинеке. Без иһә киләһе бәйгене игълан итәбез. Минең буласак һөнәрем дип атала фотоконкурс. Киләсәктә кем булырга теләйһегез? Ниндәй һөнәр һезгә охшай? Безгә фото төшереп ебәрегез. Я керегез. Доктор, сіз бұған бұлдарылды мені көсілі болғым тип бергенсіңізді. Әлбетте, шунан. Мен аны бір несікті аса алмайым. Игътибар менән тыңлагыз. Һеҙҙең атайығыҙға мотлаҡ рәүештә тыныслыҡ кәрәк. Бына һеҙгә тынысландырыу дарыуы. Ярай, мин аны әлбиттә бирермен. Көнне нисә тапкыр эсергә һуң? Юҡ, һеҙ аңламанығыҙ. Был дарыу һеҙҙең өсөн. Я, һөйләгеҙ, һеҙҙе нимә борсой? Доктор, минең тигән ярыш, һәм мин бер нисек тә йоҡлай алмайым. Ә һеҙ һанап ҡарағанығыҙ бармы? Әлбиттә бар. 9-ға тиктем һынайым да, һикерәм дә торам. Нурбулат Салаватович, беләһегеҙме мине нимә борсой? Нимә? Мин кешегә тиҙ генә өйрәнәм дә китәм. Ныҡ итеп эҫенәм. Тынысланығыҙ. Был ауыру түгел. Сығығыҙ да сираттағы кешене саҡырығыҙ. Доктор, зинһар өсөн ташламағыҙ мине. Шунан Илгиз, һаман табип булырга теләйһеңме? Әллә кире уйланыңмы? Тагы психолог була алам. Мин бит депрессиянан һәм төшөнкөлөктән яхшы сара беләм. Ысынмы? Ә нинди? Һәр якшәмбе байтус карап барырга кәрәк. Дөрөҫ әйтәһең. Дуҫтар, безнең бөтә сығарылыштар бәйләнештә байтус төркөмөндә. Һау сәләмәт булығыҙ. Хушығыҙ. Киләһе осрашҡанға тиклем.